Безнең Мәйдан журналы редакциясында бүген кунакта күпләрегезгә танылган шәхес, оештыручы, хәйрияче, милләтебезнең балкып яшәүче сирәк шундый милләтпәрвәр, милләт җанлы егетләренең берсе Рүзәл Минһаҗев Мөслимнән. Хәерле көн, хөрмәтле газиз халкым. Менә без бүген Худайның зур бүләге дип әйтергә кирәк. Үземнең яшьлек елларым узган Яр-Чаллы шәһәрендә студент вакытлары тормышымның иң матур мизгелләре шушында узды әле. Килгәндә дә карап килдем, тулай торакларны, шулкадәр якты хатирәләр сакланган. Һәм менә Яр-Чаллы инде ул шушындай татар җанлыклы булуы белән аерылып тора. Үзәктән читтә булып та алар кайнатып, үзебезчә, саф татарча рәхәтләндереп яши торган төбәк. Менә Мәйдан журналы минем кулымда бүген, әдәби, нәфис, иҗтимагый журнал. Ул инде безнең милләтебезнең бөтен шәхесләрен, тормышын, үткәнен, киләчәген, иҗатын чагылдыручы шушындай бик күркәм иҗат җимеше. Мин инде аларга әлбәттә рәхмәтлемен. Шушындай катлаулы, шушындай борчулы заманда үзебезнең милләтебезне саклау өчен, телебезне, динебезне югалтмас өчен үзләренең бөтен җанын, тәнен биреп тырышалар. Худайның рәхмәте белән алар минем шигырьләремне дә бастырганнар. Киләчәктә инде аларга уңышлар, һәр вакытта үзебез булып калыйк. Без бит горур милләт. Без көчле халык. Безнең үткәнебез бик матур. Киләчәгебез үзебездән тора. Беркайчан да оялмыйк, беркайчан да хурланмыйк. Киресенчә, горурланып яшик. Үзебезнең телебез белән, динебез белән, авылларыбыз белән, шәһәрләребез белән, милләтебез белән. Без көчле халык. Кайда бердәмлек, шунда җиңү. Иҗат белән кайнап яшик. Гомер бик тиз үтә ул. Гомерне матур итеп үткәрик. Күңелләребез һәрвакыт ак, йөрәкләребез зур, ичке дөньябыз киң булсын. Кешеләргә нур сибеп яшәсәң, аннан да рәхәт әйбер юк. Менә мин чынлап та уйлыйм, бу тормышта бары тик 98% изге күңелле кешеләр яши. Тормышыбыз шулкадәр матур, бәрәкәтле һәм киләчәгебез дә шундый якты булсын. Һәм менә мин инде мәйданга кечкенә генә бүләгемне калдырам, үземнең тәүге китабым. Шулай һәрвакыт дөньяга сокланып яшик. Мин сокланам сиңа, кешелек. Рәхмәт, Рүзәл. Киләчәктә дә синнән яңадан яңа иҗат